Район аграриялары узган елда тырмалауга 25 апрельдә чыкканнар. Быел яз иртә килде. Быел хуҗалыкта инде уҗым культураларына һәм күп еллык үләннәргә ашлама кертүне тамамлаганнар. Хәзер кырларны тырмалау тулы көченә бара. Влагу надо закрывать. Вот это закрытые влаги, баранование агрегатами закрываем. Общая площадь? Да, общая площадь у нас всего вот 3300, из них фактически 2100 гектаров надо закрывать влаги. Влага, конечно, есть пока на полях, но главное, это по технологии надо быстро закрывать влагу. Механизаторлар кырларга иртәнге сәгать 5-тә чыгалар. Тәҗрибәле тракторчы Тимофей Романов та моны аңлап кабул итә, чөнки һәр көндә кадерле. Кайфлар әйбәт, менә зәпне баранов әйтәбезне тырмалыйбыз. Пока инде өлгергән җирне нормально бара. Барлыгы тырмалауда бу хуҗалыкның 6 авыл хуҗалыгы агрегаты катнаша. Эшләр 2100 гектар мәйданда баралар. Әлеге эшләрне 5 көндә тамамларга планлаштыралар.